Киләһе котлау сәламдәре Флүзә Минибай кызы Гүмәровага юллана. Кадерле әсәйебез дип башлана хат юлдары һәм изге теләкләрен шигырь юлдары менән yetkirәләр. Күз нурыңды түктең безнең өчен, йөрәк йылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта һиңә карап, безнең өчен бәхет һин булгас. Һин җирдәге кояш безнең өчен, нат хәстәрлек бөркә йөзеңдән. Безгә кылган барлык изгелегең игелек булып кайтһын үзеңә. Гафури районы Сәйдбаба авылында туып үскән Флүзә Минибай кызы Гүмәрова 22 февральдә 60 яшьлек юбилеен каршыланы. Бөтә гаиләнең тоткаһы ул. Хәзер иһә кусты һеңлеләре өчен улы терәк таяныс. Сәйдбаба урта белем бирү мәктәбен тамамлай һәм хезмәт юлын 1977 елда Красноусол балалар санаториенда башлай. Хезмәттәшләре арасында да абруй казана. Итәкчелек иһә тырыш хезмәтен почет грамоталары, дипломдары менән баһалай. 21 яшендә Ташлы авылы егете Мансур Мөхәммәд улына кияүгә сыга. Хәзер 40 ел бер-беренә терәк булып, 2 бала, кыз һәм ул тәрбияләп, ян-янсәрдәренә шатланып яшәйдәр. Кызлары Айгөл Шамонин авылында гаиләһе менән яшәй. Тормыш иптәше Ямил менән Камила һәм Искәндәр исемле балалар үстерәләр. Айгөл иһә педиатр һөнәрен үзләштереп, Өфө дәваханаһында уңышлы эшләп йөрөй. Руслан Кәләше Гүзәл менән 5 бала тәрбияләй. Галия, Гөлфия, Рамазан, Гөлбикә, Рәшид. Руслан Өфө калаһы дәваханаларының берендә баш табиб вазифаһын башкара. Туган йортка кайткан һайын тәмле аштары, бәлештәре менән һайлай. Атайыбыз менән бакса үстерә, уның сәскәләре күздән явын алырлык. Әсәйебез безнең һәр беребез өчен үлге. Атайыбыз менән һәр сак ярдәм итеп торалар. Ян-янсәрдәре иһә олатай менән өләсәй дип üzülеп тора. Уларның эргәһенә ашкынып кайталар. Кадерле әсәйебез Флүзә Минибай кызы, киләсе көндәрең өмет белән тулы булып, гомер йомгагың шатлык көйнәстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыкларына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән яздарга, аккан һыуларга хакланып, үткән гомергә үткенмәй. Балаларыңның изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисәргә язһын. Һин булганга дөньябыз ямьле, яньле. Һинең фатихаң менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйларыбыз якты безнең. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын әсәй. Юбилеең әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңелең. Һиңә карап һәр сак хокланабыз. Һин ямьләйһең әсәй, өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш иябез. Һис бирешмә яшә, мең яшә. Һәр көнеңдә һине яратыусы балаларың булһын янәшә. Хөрмәтле юбиляр Флүзә Минибай кызы Гүмәрова. Туган көнегез менән тәбрик итәбез. Сәламәтлек теләп иң элек. Һәр бер көнең үтһен бәхет менән, яшә шатлыктарга төренеп. Йөрәктәрдән сыккан назлы һүзләр, күңелдәрдә булган саф хисләр. Озын гомер, якты матур тормыш. Безнең һезгә әйтер теләктәр. Бәхетле булыгыз, хөрмәтле Флүзә Гүмәрова. Һинең изге көнеңдә кырыстай ныклы һаулык, ак бәхеттәр теләйм. Барлык өмет хыялларың тормышка ашһын, озын-озак яшәгез бергә, олатай өләсәй. Өләсәй, бер мине яратам. Уян, көн минем өләсәй. Өләсәй, һине туган көнең менән котлайбыз. Һаулык, бәхет, шатлык, озын гомер теләйбез. Без сине Яратабыз. Һеҙҙең өсөн Раил Өмөтбаевтың «Әсәй» тип аталған йыры ла һайланған. Көтә көндә әсәй балаларын, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп, ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй.
шатлыктарга күмелеп, балаларым изгелеген күреп. Изге дуаларын укып, әсәй ак теләктәр теләп одатам. Итән генә бер үк йөрегез тейеп, безнең өсөн һәр сак ут йота. Әсәкәем, изләп яшь сакларын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәем, изләп яшь сакларын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәем, изләп яшь сакларын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Рәхмәт сезгә,